Сәлем барлык телевизор караучы дусларым. Мин Ансу сезне ТМТV каналында сәламләп, яшьлек тавышы дип исемләнгән кечкенә генә сәяхәткә чакырам. Матур клиплар карап, әлеге мизгелләрне бергә үткәрик. Башлыйбыз. Бу атнада безнең матур җырлар белән бер рәттән матур клиплар көтәм. Аларны караган вакытта җырчыларның үзләрен дә күз төшерергә онытмагыз. 10нчы баскычта Лилия Мазитова. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Көннәрегез кәефсез үтсә, ТМТV каналын кабызыгыз, безгә кушылып җырлагыз, күптән эшлим дип йөргән эшләрегезне эшләгез, яисә рәхәтләнеп ял итегез. Ә без исә 9нчы баскычка күчәбез. Анда безне Илшат Хамадиев көтеп тора. Алмаз. Uzun sözün kıskası. Ülfiye nerede o? Koya. Marcel, haydi xarit yapız mı? Marcel.
Марсель, менің тондашларым бар, айда хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Өпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Айрылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Аралар үзелгән, үмитләр киселгән, яшьләрең түгелгән, хисләрең изелгән. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Бакчада эшләгән вакытта яныгызда иптәш кирәк булса, бу очракта сезгә ярдәмгә Татар радиосы киләчәк. Радионы кабызып куясыз, кушылып җырлыйсыз һәм барлык эшләрегез бик тиз эшләнәчәк. Әйтте диярсез. Каршы алыгыз, Римма Софиуллина. Татлы уйлар булып уралдан, бәхет тауларына алып менгәч, бураннарга кереп югалдым. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннарга
тик бураннар гына кире барам. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып тора. Сине көтүп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире барам. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып тора. Кавыштырса кавыштырыр безне, бәхет тауыгын чакырып тора. Бәхет тауыгын чакырып тора. Бәхет тауыгын чакырып тора. Бакча сүзін ишеткәч, бил һәм аяклар бераз гына сызлап куя. Ул җирдә казынулар, утыртулар, су сибүләр, шу бутаулар, буларны бөтенесен бергә кушсаң, бер сүз килеп чыга һәм ул сүз романтика. Мин сезгә әлеге бәйрәмнәргә шундый романтика теләп калам. 7нче урында Элина Нишева. Bulutlarda atınıp, zəngər gökdə uçasın, kiləsindən bilən. Quyaş nuru ufukda yoğalğaç, yıldızlar solysın, kiləsindən bilən. Əyirdən tonatqanın gözətib, sakın şişmə suun, tatysın kiləsindən bilən. Икәү кулга тотынып, батырмашны кичәсен, киләген күзгә күз. Китәрдән башларны югалтып, онытылып биесем, киләсеннән белән. Бөтен галәмгә тик бер кем ишетмәсен дип, җырлыйм бу җырымны бердән беренә. Күпме еллар үтсә дә, яшәрмә хисләрем. Сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгең, кайнар йөрәгең. Күпме еллар үтсә дә, яшәрмә хисләрем. Сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгең, кайнар йөрәгең. Май бәйрәмнәре һәр вакыт бары тик яхшы мизгелләр генә китерә. Туганнар белән җыелып өмә ясыйсың, тәм-томнар ашап, җыелган барлык эшләрне эшлисең. Эшең беткәч, тәмләп кыздырылган шашлык ашыйсың. Аннары мунча керәсең. Ярар, сезне кызыктырып тормыйм, сүзне Рамил һәм Рамилә Хайретдиновларга тапшырам. Bulsalar da, seri
бәхетле бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән белмәсен. Син минеке минем бәхетемсин, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Ришат Тухватуллинның грандиоз концерт. Орысыда Пола исемле концерт программасы симфоник оркестр белән берлектә 27-28-29 апрель Казан Пирамида 2024 ел. Яшикләү 30+. Дуслар, безнең социаль челтәрләргә язылырга онытмагыз. ТМТV каналының сәхифәләре сезнең өчен эшләп килә. ВКонтакте һәм Телеграмга язылыгыз. Безнең белән бер дулкында калыгыз. Каршы алыгыз Эдуарда Магдеева. Üşüгән
Сез безнең социаль шелтерләргә язылган арада сәяхәтебез алга таба дәвам итә. Әкрен генә өскә менеп киләбез. 4нче баскычка да килеп җиттек. Анда бу атнада Илнур Юламанов. Бергәләп карыйк. Шынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлардан кайда кышлаганның, күрсәттем мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Ялан миемдә ачу йөрәтмим, көчле булып калам хәзер мин. Җырым белән кайнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Үш санын айыруча яратам. Телефондагы камера өчәү булса, картага ким дигәндә 3 0-дән торган акча килеп төшсә, 3 бөртек булса да чәчәк бүләк итсәләр, күңелем була инде минем. 3нче баскычта Илдар Идиятуллин. Ике йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер
Бір-біріңнен айырылу көңіллерні ұтыйды. Ләкин яраламағына яндырма ерегімні. Білерсің әлі аңларсың менің дә керегімні. Ләкин яраламағына яндырма ерегімні. Білерсің әлі аңларсың менің дә керегімні. Uzun sözünü uzakka sözüp durmayın. Bik tezden birinci orunu da aşıklarımız. Әліге ikinci baskışta bulgan jürşini qarşı alayıq. Рәхимет Валерий Назаров. Телефонда синең шитти дауыс, эш бетмей күрешүләр сирәк. Эшләремне ташладым да очтым, яннарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зорланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Яхшы кеше булсын иде дие, тәрбияләп үстергән улын. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган сайын кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган
Беренче урынны игълан итер алдыннан барлык булган матур клипларны да карап үтик. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты, дөнья минем йөрәгемне хисләрем тулы бакты. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Күпме еллар үткәндә, яшәрмә хисләрем, сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгем. Güller ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Сусаган йөрәгем тилерде, нишләтең икәнсин йоклаган булып. Anlatmada, sıvıtmada, iki yürek arasın. Canlardağı sağışlarını bәхет nurlu kaplasın. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың, минем дә кирәгемне. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Дуслар, әкрен генә сәяхәтебез азагына якынлашып килә. Беренче баскычка да килеп җиттек. Әйдәгез, бергәләп каршы алыйк. Яшьлек тавышы тапшыруында беренче урын алган клип Эльвир Габдуллин. Ошып, базарға бір көз жетші бете. Әлі ялтып қайтабыз біз біткештен алды. Нендей yol yurtu indi ol. Oğulda ışık yakayı. Яра, қаларыса балыққа кеттім. Чакларда онытабыз хисләрне. Икебез, ике почмакта уздырабыз кичләрне. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык. Юкка булмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык.
ишәбез. Арада уйытыман, татлы балда башы кебек, кайнар шәй салкын сыман. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Сөю кадерен белеп яши, узмасын ялгыз кичләр, булсын бары араларда сөюле кайнар тиселәр. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шуның белән бүгенгә шул. Мин Ансу сезнең белән саубуллашып торам. Кәефсезләнеп, тәртип бузып йөрмәгез. Мин сезне күзәтеп торам. Бик тиздән күрешербез.